الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. يا ربыбыз Аллах, шушы 25 ел үзебезнең дәүләт белән яшәдек. Шушы булган дәүләтне безне җимермә, Раббыбыз Аллах. Аны киресенчә бәйсез ит. Бу безнең халкыбызның җиңү көне. Ничек кенә билгеләп үтсәләр дә аны соңгы елларда шәһәр көне дипме, чәчәк бәйрәме дипме, безнең өчен ул дәүләт бәйсезлеге көне. Һәм без аны дәүләт бәйсезлеге көне дип билгеләп үтәргә дип бирегә җыенып килдек. Декларацияның мәгънәсен, әһәмиятен халыкка һәр көн аңлатып торырга кирәк. Анда 6 гына пункт булса да, безнең бөтен язмышыбыз, тарихыбыз, үткәнебез, бүгенгебез һәм киләчәгебез язылган. Чөнки киләчәгебез дим, әле ул киләчәккә эшли торган документ. Чөнки декларацияда, референдумда алдагы елларны күздә тотып язылган. Ул декларацияның преамбуласында ук әйтелгән: татар милләте үз билгеләнергә хокуклы. Бу халыкара телләрдән тәрҗемә иткән вакытта үз дәүләте булырга хакы бар дигән сүз. Һәм татар милләте бәйсез, суверен Татарстан дәүләт игълан ителгән. Һәм иң мөһиме, шушы декларацияда әйтелгән 5нче пунктында Татарстан Республикасының законнары, конституциясы барысыннан да үстен, ягъни Россия законнары да, СССР законнары да бездән үстен түгел иде, алар бездән түбән иде. Без моны декларацияга кертеп калдыра алдык. Менә безнең 2 документыбыз бар. Безнең хаклы икәнне раслый торган. Беренчесе декларация, икенчесе дәүләт бәйсезлеге турында референдум нәтиҗәләре. Без шушы 2 документны теләсә нинди халыкара майданнарда, теләсә нинди халыкара мәхкәмәләрдә, теләсә нинди халыкара оешмаларда өстәлгә салып сөйләшә алабыз. Әйе, без тыныч юл белән бәйсезлек яулап алдык. Без аны шушы көнгә хәтле китереп җиткердек. Индира Ганди әйтә, әгәр дә сез үзегезне кичитеп санасагыз, үзегезнең милләтегә ышаныгыз һәм үзегезне шул милләт хакына буйсындырыгыз ди. Менә шушы фикер бездә калырга тиеш. Инде нәрсәдән битерим икән? Рәхмәтемне әйттем. Җырлый үләрмен мин үлгәндә дә. Дәшми калмам Газраилне күргәндә дә. Без китәбез, сез каласыз дип җырлармын. Җәсәдемне туфрак берлә күмгәндә дә. Барыгызны да бәйрәм белән. Талашып көтен үтәр идем, сезне лә калдырып ала кит аламын. Әлбәттә безнең югалтулар күп булды. Мәсәлән, бу икътисад мәсьәләсендә, әгәр дә безнең җитәкчеләр ераграк караган булса, шушы нефть байлыкларын, нефттән килгән файданы бөтен кешегә акция итеп таратса, без хәзер менә дигән дәүләт булады. Чөнки аны бер кеше дә Мәскәүдә ала алмыйдыр. Ана башкаларны алып киттеләр, нефтләрне алар хәзергә хуҗа түгел. Без әлегә үзебезнеке дип саныйбыз инде. Алай булмаса да гадәттә. Шуның өчен кадерле дуслар, милләттәшләр, бер дә безгә уфтанырга ярамый. Безнең хәзер иң мөһим мәсьәлә халкыбызны, телебезне, тарихыбызны саклап калу. Саумы Татарстан, туган йортыбыз, туган көнең белән котлыйбыз. Үткәннәрдән үрнәк, гыйбрәт алып, синең белән бергә атлыйбыз. 30 август ширек касыр, зур өметләр кабынган иде. Мөстәкыйльлек алгач, бөтен татар сәҗдә кылып табынган иде. Таралган без төрле кыйтгаларга, сөйләшәбез төрле телләрдә. Үз дәүләте булмаганда халык гомер сөрә чит ят илләрдә. Кайный Казан, универсиада, чемпионат, зур сабантулар, метро ареналар, яңа йортлар, күтәрелә шәп яңа йортлар.
Янәшәдәгенә безнең йортта, янәшәдәгенә безнең шуттан баскыннарга һәйкәл төзелә. Халык даулап алган мөстәкыйльлек пәрәвәз җибедәй изелә. Миллиардерлар имә татар нефтен, суыралар бөтен байлыкны. Ул гына аз хокукларын кысып, куркытып тоталар халыкны. Алдый алмас түбән ләззәт, империячеләр әйткән сүз. Яулап алган август синең белән азатлыкка карый безнең күз. Яфракларның шавы алып килә, якынлашкан көзнең сулышын. Әйтер бер кем, битердем дип җирдә империягезнең соңгысын.